поднял самосознание татарского народа и сильно его изменил. Это движение, это основа, то, основа в том, что мы взяли вот этот суверенитет. Татары стали говорить на татарском языке и учить детей. Он стал на нас орать. Вы националисты, вы хотите погубить наше советское государство, вы хотите устроить здесь, в Татарстане, Карабах. Ул вакытта әле башкортларда андый җәмгыять исе дә юк икән анда. Теге Горбачев вакыты үзгәртеп исү җилләре уже исә, партиянең анда 19 пленумы булган шул милләтара мөнәсәбәтләргә багышланган. Анда инде теге элеккеге менә йомшаклык китте инде. Һәм фикер әйтергә мөмкинлекләр булды. Безнең эчтә бөтенебездә бар бит инде ул. Татарның тарихын белгәч, аның фикерен өйрәнгәч. Шул инде 88-89 елларда башланды бит инде ул милли күтәрелеш дип әйтик инде. Шул елларны ишеттек без аны. Аннары менә ул вакытта нәрсәсе тәңгәл килде? Дини күтәрелеш тә шул елларны булды. Тәлгать хәзрәт бит шул елларны Коръән бастырды. Коръән юк иде бит инде. Коръән Коръән бөтенләй юк иде, Коръән китабы. Аны инде битләп-битләп фотографияләргә нитеп җыяйык. Менә ул Коръән бастырды, Җамил Кәлам китаплары бастырды. Менә шул вакытка туры килде. Было недовольство, и прежде всего недовольство своим статусом автономной республики. Вот автономия как бы тогда воспринималась как негатив. Да, вот мы автономные, боролись за революцию, за там, за среднеазиатские народы, они все получили республики, стали союзными, да, а мы остались автономией. Вот эта обида, она была, очень живая обида. А дискуссия шла по двум краеугольным вопросам, которые тогда волновали татар. Это о статусе Союзной Республики и о статусе татарского языка. Шул беренче җыелышта оештыру комитетын төзеделәр 11 кешедән. Шунда мине дә сайладылар ул комитетка. Менә шуннан иҗтимагый үзәк башланып китте. Башта әйдәгез татар фронты фәлән тегән мәйтәм, урыс кабул итмәс инде моны. Ул чакны ни җәмәгать үзәкләре, ни мәйтәм, әйдә татарский общественный центр дип атыйк, килештеләр, шул рәвештә кереп китте. Анда халык күп иде. Мин аның ул язучылар союзыннан да бар янда, бер-беребезне белми идек тә әле, кем кайдан икәнен. Һәм шунда чыгышлар ясарга мөмкинлек булды. Һәр кеше үзенең авырткан фикерен, авырткан ягын әйтте инде анда. Күбрәк сүз шул тел мәсьәләсе турында барды инде. Шул татар теле. Менә шунда инде Фәүзия Бәйнән дә килгән, университет укытучылар да бар инде. Нидән Җәүдәт Сөләймановны да шунда таныдым менә, күрештек инде. Һәм шуннан бер менә шул 11 кешедән торган группа төзелде. Тәкъдим иттеләр менә. Һәм максат инде беренче зур бер җыелыш уздырырга. Марат Мулюков говорит, нас пригласил первый секретарь, давай, значит, ты пойдешь, не, Фарид Султанов и Раял Муртазин такой был прокурорский работник. Вот дуртыбыз вчетвером мы пошли. Я никогда в жизни не бывал в этих обкомах, я вообще и в комсомоле не был, и в партии не был. Первый раз попал в это здание, нас провели к первому секретарю, и он стал на нас орать. Вы националисты, вы хотите погубить наше советское государство, вы хотите устроить здесь, в Татарстане, Карабах. Орал, орал, часа полтора, наверное. Он по-русски говорит, мы по-татарски. Ему отвечаем, мы вот так, за культуру, за язык. Он ничего не слушает, орет, орет. Полтора часа орал, и мы так ничего и не поняв, никакого взаимопонимания, ушли от него. Вот первое у меня столкновение с партократией такое было. Менә иң беренче без күмәк җыелыш үткәрдек. Ул Мәрҗани мәчетендә булды. Ул вакытта бер генә мәчет әле безнең карамакта иде. Бу якларда Иске Бистәдә дип әйтик инде, ул Мәрҗани мәчете. Анда Фәүзия Бәйрәмова килде. Һәм җомга көнне Фәүзия Бәйрәмова мәчеттә чыгыш ясады. Беләсезме, нидән намаздан соң. Һәм бөтен имамнар анда мәчет артына чыгып, митинг үткәрдек. Шунда иҗтимагый үзәк белән берлектә без татар, хәтта шунысы кызык, татарлар белән урыслар, христианнар бергә оештырды ул митингны. Урыслар сорады Петропавловский соборны, инде хәйстә түгел инде. Татарлар сорады шул җирдә Әҗем мәчетен. Һәм шуннан соң җыелып без киттек Әҗем мәчетенә. Һәм Әҗем мәчетендә ну, алдык инде үзебезгә. Во-первых, начать с того, что под съезд выделили ну, так, зал театра, что уже говорило к интересе к этому событию. Правда, власть, она все равно немножко так испугалась, будем так говорить, потому что приехало очень много делегаций со всех практически регионов Советского Союза. И увидев вот это вот, как бы, такое скопление людей с определенной повесткой дня, власть вообще немножко так оторопела. Я помню, что я изначально был там, поскольку, собственно, идеологию писал я. Вот программы первые, всякие там такие лозунги. ТОСның иң беренче съездында Тәлгать хәзрәт килеп чыгыш ясады. Бик матур чыгыш ясады, ул бөтен кеше шаккаттан да. Яклап, татар милләтен яклап, татар телен яклап, бик матур чыгыш ясады ул. Конечно, приходилось там, чего уж скрывать, тогда Морозов работал в ЦК, он приезжал и там в подвале сидел, так приходилось бегать туда, сказать, вот идет в эту сторону, такие-то, будут приниматься решения, что годится, что не годится, вытрясать. Анда әле вакытын бирделәр, сәгать 2-дә бетерергә, уннан 2-гә кадәр. Сәхнә артында тора Морозов, менә хәзер инде ул Госдумаларда да торган, обкомда эшли бит инде, бетерергә, бетерергә. Миңа тагын съездны алып барырга туры килде беренче көнне. Шунда мин әйтәм, чыгыгыз да әйтегез халыкка. Алай теге чыгып та әйтмәде, аннан 4-кә кадәр барды инде. Һәм шунда беренче мәртәбә без Вафир Гыйззәтуллина шулай ук инде әйтим, Үрнҗәнтә ни туган телне җырладык бит инде. Шунда беренче тапкыр менә шул 600 халык, аннан тегеләр дә торды инде, райком ниләре дә. Менә шуннан безнең ул теге рәсми булмаган халыкның гимнына әверелеп китте инде. Туган тел, ул тарихи моментлар. Выступали без таких, конечно, эмоционально, что там говорить, как бы, так сказать, народ впервые получил возможность вообще высказаться на те темы, которые, как бы, с которых их волновали. Русские с опаской сначала относились. Вот татары сейчас даже подходили, вот ко мне лично подходили, русские женщины подошли, вы нас выгоните, да? Удивился, вот шла такая пропаганда, что русских из Казани выгоняют. Такой цели не стояла. Стояла такая цель в экономическом отношении. Вот мы здесь, в Татарстане, работаем, и что мы зарабатываем, это наше. Мы же не должны кормить Москву или что-то, или что-то. Сначала мы должны обеспечить свое. Но потом уже до смеха доходило, что поезд Татарстан называли длинный, зеленый, мясом пахнет. Потому что из Москвы мясо сюда возили. А в определенной мере подогревали опасения русскоязычной части, а это же не только русские, у нас очень украинцев много, чуваш у нас очень много, как бы, так сказать, ну и другие национальности. Как бы, так сказать, то, что из Москвы шли, вот, московские СМИ давали исключительно негативные материалы, и что самое это как бы было, ну, как горькое в том, что они во многом были с передержками с очень большими. И русских это, естественно, пугало. Но все-таки, если вот помнить почту тех времен, когда вот впервые так национальные движения о себе заявили, все-таки русскоязычные как бы не очень участвовали в нашей дискуссии. У нас были уже примеры определенные, потому что до нас этим активно занимались в Прибалтике, особенно в Эстонии. Вот, поэтому мы ориентировались на их деятельность, на их программы. Они стремились к полной независимости. У нас же была другая концепция, поскольку, ну, мы не только в центре были, да, там, вроде там были такие в Москве, куда вам выходить, вы окружены там, о чем вы вообще говорите. Но мы и не стремились выходить, поскольку, как бы сказал, но Россия, но тогда СССР, да, это была когда Татария, Великая Татария, куда выходить из своей родины? Это наша страна. Ну, и русских тоже, и татар, поэтому у нас была другая концепция, повышение своего статуса. Но я, правда, тогда говорила татарам знакомым, объединиться со всеми, и с русскими в том числе, в вопросах, значит, придания нового статусу республики. И, собственно, потом так и получилось. И произошло это объединение, и боролись и за статус Союзной Республики, боролись все, и как бы декларацию принимали все, да, пусть там с оговорками, но все-таки, тем не менее, для всех это была общая цель, потому что, когда обнаружилось там, как мы проигрываем по сравнению, скажем, с любой Прибалтийской республики, да, только потому что она союзная, а мы автономные, люди, конечно, просто оторопели. Кешедәге энтузиазм, менә авыл җирләрендә дә кибет инде, кибет эчендә журнал, журналда килгән кеше кул куя, мин Союзда республика өчен дим инде, ниләрдән. Анда җыелган тум-тум ниләр, алар Мәскәүгә күпме китте анда тапшырылды. Шунда ук бит Татарстан атом станция төзи башладылар. Нидә? Поляны дип, нинди поляны инде бездә? Камский поляны, да. Ул бик начар әйбер буласы иде бит. Атом станциясе. Төзсә, безгә бит энергия җитә, инде Татарстанда. Менә аны бит туктатуга шул экологлар бик күп көч куйдылар. Алар өчен ул мөһим булды менә. Аларга мөһим ул җагы экология мәсьәләсе Татарстанда. Шыплап тутырылган бит инде химия заводлары ниләр белән. Бөтен җир. Мы же первыми написали программу развития татарского образования, первые написали программу развития татарской культуры, а потом эти вещи стали делать министерство. Министерство образования стало писать программу по развитию татарского образования, Министерство культуры. Тогда были совсем другие министры, и они относились к этому более ответственно, татарской культуры. Вот. Забурлила татарская жизнь. Во всех вузах татарские группы открылись. Это же все, так сказать, инициативы тот, их много, и разве можно к одному что-то свести? Потом этим стало заниматься государство. Вот что я хочу сказать. То, что татары и татарский общественный центр общественники подняли. Сейчас же вот тоже есть программа развития татарского языка, это государственная уже программа. А начинал-то это тот. Татар иҗтимагый үзәге белән ни Мөхәммәдия мәдрәсәсен, Кабан арты мәчетен, меңьеллык мәчет дип әйтик инде шул. Печән базары мәчетен. Менә бөтен мәчетләрне без бергә, менә Татар иҗтимагый үзәге белән бергә максат итеп куеп, анда без белмибез, анда күпме кеше катнашкан, монда күпме кеше катнашкан, анысын без белмибез. Ләкин бергә менә шул бөтен ниләрне бергә катнашып, бергә үткәрдек. Во-первых, как бы, так сказать, разобрались все-таки, откуда пошли татары. Потому что вот эти споры, они, конечно, ну, были нам не совсем понятны русскоязычным. Откуда татары? Они татары, они монголы, они булгары. Ну, это очень ведь серьезно же велся этот спор. И как бы наконец признали, что у татарской нации есть два крыла. Есть, как бы, так сказать, и татары среди них, которые произошли от монголов, есть татары среди них, которые произошли от булгар, что проясняет, что даже видно по лицам, собственно, как бы, так сказать, наших татар. У одних татар европеидные лица, у других монголоидные, как бы. Вот дрались, очень сильно ругались, но в конце концов успокоились. Успокоились. Это движение, это основа, то, основа в том, что мы взяли вот этот суверенитет. Мы вернули свои мечети, это уже историческая справедливость восторжествовала, потому что опять в Коране написано, что придет истина, исчезнет ложь. Ложь труслива. Вот это возрождение, вот это результат вот этого суверенитета, вот этого возрождения, вот этого подъема, это мечети, которые мы не только вернули, но и построили. Это одно. Это мәдрәсә. Мы начали обучать. Ул халыкларга да, бу тирәдәге башка халыкларга да бит тосының ни файдасы булды бит. Аларда да кузгалдылар бит. Бар чувашы, башка халыкларга да бу Идел буе дигәнендә. Аның бик зур тәэсире булды. Поднял самосознание татарского народа и сильно его изменил. Он оказался тем ядром, вот, потом же возникло движение уже всемирное, Конгресс татар, да, вот это. А изначально это ТОЦ был. И он на всех татар повлиял как вдохновляющий такой элемент. Осознание большинством татар того, что наступило время, когда они могут сказать о своих национальных интересах. Вот. А то, что национальные интересы у татар, даже потребностями ведь их называют, национальные потребности, то, что они в татарском народе живут, я вам тоже уже говорила. И поэтому, как бы, так сказать, вот это вот желание сформулировать правильно, при этом организовать взаимодействие с соседями, это была очень важная политическая задача. И я считаю, что вот руководители того первого ТОЦ, взаимодействие с властью, за что их татары ругали иногда, вот, того же Хакимова, они все это сумели реализовать. Значит, потенциал такой у них был. Ну, Фавзия, понятно, она тоже сыграла позитивную роль, я должен сказать прямо это. И я это конкретно почувствовал, когда в Москве мы вели переговоры, там у нас спрашивали, как у вас там обстановка, как там Фавзия Байрамова. Вот. Да, нам трудно, но вы держитесь? Мы говорим, держимся, но вы помогите нам. Это, понимаете, тут же важно и нашу сторону понять, чтобы ослабить там напряжение. Менә хәзер инде әйтәләр, Минтимер Шәрипович та алар гына эшләгән имеш инде, монда теге Чечняда буласы булган имеш, нидә буласы булган, алар тотып калган икән. Халык үзе шундый бит үзенең. Халык, татар халкы ул шундый. Күндәм, аңа сугышлар, ниләр кирәкми аңар, берәйдер. Мондый юл белән дә эшләп була бит. Анда теге алар эшләгән иттереп кенә китереп куялар алар аны. Мәсәлән, менә Булатта бу хәрәкәт аларга бер таяныч булды бит инде. Халык уяңа. Мәскәү белән сөйләшер өчен дә кирәк бит ул. Анда ярар, мин дә шулай уйлыйм дип әйтсә, ә минем артта бит кара әнә халык тора. Халык әйтә дип сорый бит инде. Халык сорый бит инде. Митинглар әйтә. Ә болар хәзер болар эшләгән генә имеш инде. Болар эшләгән. Ну, ТОС это была очень мощная организация. Действительно, она была очень мощная, и она очень уважаемая организация была, потому что, я вот уже этим, потому что его возглавляла интеллигенция. Не просто народ вышел, кричал, или по чьей-то указке вышли вон на демонстрацию или что-то, или что-то. Им руководила интеллигенция. Переболели серьезными дискуссиями о том, как нам быть с Российской Федерацией, как нам быть со статусом языков, да, в республике. Это же были этапные, серьезные, мы добились консенсуса, и мы как бы стали нормально, все наконец увидели, что вообще-то, как бы, так сказать, нету тут уж больших проблем, и это не мешает нам жить мирно, что самое главное. Вот. И, как бы, так сказать, вот это вот, когда мы все это сделали, и вдруг мы стали запинаться. Вот мы вдруг стали запинаться. Вот. И Я всегда подчеркиваю, ведь вот первые, кто видел вот этот процесс маргинализации, да, ведь были татары, ну не русские же это были. Вот. Но это власть? Но я бы не сказала, что это власть. Больше чем уверен, я и читал об этом, во всех политических партиях России, во всех общественных организациях всегда присутствуют засланные казачки. Я их и сам вижу, и сам знал. И постоянно же там всякие такие шли терки, трения. Конечно, было много провокаторов, что там говорить. Это, я думаю, в этой стране по-другому и невозможно. Тынычландык без. Менә мин шулай уйлыйм. Тынычландык. Ә болай инде гимназияләр ачыла башлады, ниләр ачыла башлады инде. ТНВ чыкты, телевизорлар ниләр. Әкрен, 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 әкрен булса да күзгә күренде менә без теләгән хыяллар теге бөтенләй. Ә аннан инде менә әкрен, әкрен чигенү башланды инде. Хәзер Вот я часто слышу разговор, того не сделали, этого не сделали. Если ты в пасти, так сказать, медведя, ты сделал все, что мог. У тебя все равно бы это вытащили, как говорится, из горла, то, что ты проглотил, так и сделали. Он был договор с Москвой о разграничении, все, перестал. С тобой играет, как кошка с мышкой. Поэтому говорить, вот то не сделай, это, да у тебя все вытащат все. Это такая страна. Вот все думают, если вот татары поднялись, они против кого-то. Мы не против кого-то, мы за справедливость. А справедливость она одна. У христиан она одна, у мусульман она одна, у русских она одна, у всех она одна. Его время прошло, время прошло его. Сейчас это совсем другие методы работы в политике. Это же он интернет есть. Зачем создавать организацию какую-то? Есть интернет. Вот это устраивали против тот суд, это ни о чем не понятно все. Это, тем более, наши дни, вот сейчас, 90-е дни, 90-е годы, это еще понятно. А в нашем, это же уже тот снито. Ну там, ну что, я как-то пришел на юбилейное там собрание было. Ну, әбиләр, бабайлар, да, там вот старушки пришли, старики пришли, молодежи не было. И, ну, кто там уж. Его время прошло его. Татарстанны менә бу хәзерге ниләр дибез бит инде, ТОСның ниләре чыга бит. Конституцион судны яклап, митинг оештыргаймы, урын бирми дә. Хөкүмәт үзе якларга тиеш бит инде. ТОСка нәрсәгә инде синең? Ул бит Татарстан Конституция суды. Татар телен яклап чыга, урын бирми дә. Каядыр Тинчурин бакчасында әллә кайда. Аңа күпме әчереп оештырган әле унар мең штраф сорап куялар инде. Ул бит инде безнең республика эше бит инде үзебездә. Аны бит эшләргә була бит инде. Ничектер бар бит, эшләргә була бит инде. Нужно возрождать татарскую мощную интеллигенцию, татарскую культуру, создавать фильмы свои. Вот смотрите, как башкиры поднимаются. Они фильмы делают, концерты делают. А бездә, как всегда, шырдым-бырдым, шырдым-бырдым, и все. Так невозможно. Надо выходить на мировой уровень и в культуре, и во всем, и во всем. Самое вот еще полезное, что сделал ТОЦ и что сделал суверенитет. Народ поверил в себя, что у нас может быть свое государство. Посмотрите, Татарстан же самый передовой регион России. Самый лучший менеджмент татар вон в Москву забирает. У них ничего не получается. Шмакура, мы поверили в то, что у татар может быть свое государство. Это самое большое дело, что сделал ТОЦ. Мы можем. Вот Шаймиев же не зря сказал, да, действительно мы можем. И у нас, Алла бирса, будет свое государство. С Россией мне трудно сказать, что будет. Потому что прогноз, ну мой прогноз, он нехороший. Татарга да менә элеккеге күп иркенлек кирәк. Иркенлек менә халык. Ның бит инде үз телендә сөйләшәсе килә, әйме, үз телендә җырласы килә, әйме, үзенчә яшисе килә. Менә шундый мөмкинлек бирелсә халыкка, халык ул төзи дә, үсештә дә була. Әлбәттә, демократик кирәк инде. Законнар безнең халыкка хезмәт итәргә тиеш. Президенту вокруг себя не надо собирать борцов и певцов. Надо собирать мудрецов. Татары должны быть организованы в каких-то легальных формах пока. А как только настанет возможность, иреккә чыгу мөмкинлеге, ты сама удивишься, как народ поднимется. Татарстан, он уже встал на этот путь, он в определенной степени самодостаточный. Но самодостаточный не только потому, что своих ресурсов хватает, но он умеет работать с регионами. И даже те преимущества России, которые есть, и которые Москва не может воспользоваться, иногда Татарстан может пользоваться этим. Но я думаю, при первой возможности Россия всегда так была. Русский бунт бессмысленный и беспощадный. Как только вот это случится, и татары своей возможностью воспользуются. Алла бирсә.